Икенче 10 апрельдә Өфөлә гаҗәеп вакыйга балалар өчен спектакльләрнең икенче фестивале үтә. Унда бөтә Башкортстан театрдары катнаша. Әйтүе генә анһат, балалар өчен спектакль. Бөтә театрдар без балаларны яратабыз ди. Бөтә балалар театрды ярата. Димәк, фестиваль балаларга байрам, театрдарга иҗади бәйге булмакчы. Менә бу эмблема караһаң, бөтә иҗат кешеһенең күңелендә йөрткән сире асыла. Беренчедән, менә бу Ягор бит инде бүтән төстәр кергән. Ә театрда бөтә Ягорның төсе булырга тиеш. Иҗатта. Менә кулын саксалып китеп бара. Безнең театрда Владимир Михайлович Штейнның бер спектакле була торган. Всадник, скачущий впереди дип. Менә ошо кулын саксагы бара, сабып бара. Ә башка театрдар ошо алда сабып барган кулын сакты куып ете алалармы, юкмы? Шан бик тәҗрибәле, уста, бөтә безнең Башкортстанга түгел, бөтә бәлки Рәсәйгә лә һәм башка илләргә лә билгеле булгандыр дип уйлыйм мин аны, чөнки аның спектаклен сериягә алып барганнар. Яшәй торган ине Лек Валерьевич Валиев дигән кеше. Шул шулай әйтә торган ине. Менә нәмә ул уңыш дигәнде. Һәрбер актерның эргәһеннән, артистның, иҗат кешенең эргәһеннән үзенең гомерендә ошо кылынсак дип әйтәйек, атмул, кылынсак, ул образна әйтелгән. Эргәһеннән ул сабып үтеп китә. Әгәр шул вакытта ошо иҗат кешеһе уны вакытында югәнләп өлгерә икән, уңышка өлгәшкән дигән. Менә бөтен ошо күңелдә йөрткән иҗат кешеһенең теләктәре ошо эмблемала язылган һамак. Насколько все театры в нашей республике работают с детьми, насколько они понимают основную задачу, основную сложность, обязанность работать с детьми. И вот этот фестиваль, наверное, выразит готовность каждого театра вот в этой отрасли. Это не отрасли, а в этих отношениях с детской аудиторией. Жюри будет как никогда очень строгое, принципиальное. Жюри будет детское. Вот это, так сказать, один из таких вот каких-то очень хороших принципов этого фестиваля. Потому что будут дети, вот они скажут, кто есть кто. Бик куркыттылар әле монда детское жюри дип әйтә. Вот балалар нимә дип әйтер инде? Карарбыз. Балалардан бик курыкмыйм, балалардан куркам, потому что балалар театрында эшләй бит. Булай бит ул, ничек? Хәзерге балалар да алдау бик кыен. Театр алдау бит инде ул. Театр алдау. Бына без олыларга уйнаганда без олылар менән бит ниндидер бер һиләшеп куйган күп алдан. Бына без ошоны күрһәтәбез. Улар әлбиттә бер кысымда ышанып бетмәй. Беркемдә. Театр тайны, алдау. Бер-беребез алдайбыз дайма. Балалар үзләренә күңелһез булһа, нимә диәләр? Күңелһез булһа? Карамайдар улар. Олма кеше ошаны карамай. Карамайдар. Өлкәндәр Һиләшә башлану, өлкәндәр утырабыз инде все-таки тиге. Уңайһыз да инде. Уңайһыз бизе бултыраһың. Ә балалар түзеп булмай бит. Хәзер сразу балаларда беләңме, спектакль башланган где-то бер 1 минут, 2-3 минут алмаһаң кулга. Моннан ушы кулга алу бик кыен. Улар моннан ушы ничектер кызык түгеләр, карамайдар. Бына балалар театрында эшләгән кешегә сынап та шул 1-3 минутта
2-3 минутта кулга алырга билергә кирәк балаларны. Шуннан улар үзләре инеп китәләр һәм карый башлайлар инде. Незачем их, бабуля, закрывать. Незачем. Неужто гости придут? Нашел я тебе ученицу. Не в сказке сказать, не пером описать. Отличница. Ну что ты, бабуля, я чай грамотный, в этом я не понимаю. Неграмотная она, читать правильно не умеет. Какая прелесть. А дружок у нее колобок глупенький. Но зато пластмассовый. Ой, масловый это хорошо, хуже, когда маргариновый. Ну, она следует. За ним. Ага. Она идет за ним, а он ищет дедушку и бабушку. Понятно? Сейчас сделаем. Раз, два, три. Әкияттәр, минем бит инде ул актриса буларак минем дөньямда, иҗадымда әкият һәр вакыт беренче урында булды. Дип әйтәм дә мин яңлышмыйм бит. Радио аша мин гомер барына әкияттәр укыным. Әкият жанры минем иң яраткан жанрым ул. Мин төрле персонаждарын уйнап укыйм, әкият укыганда текст кына биреп ултырмыйм тыңлаучыларга. Шуңа күрә әкият мине бик мавыктыра. Хәзер мин һезгә хәйләкәр төлке менән аю турагында бер әкият һөйләячәкмен. Бер заман төлке, хәйләкәр төлке аюды нисек алдарга икән дип баш вата башлаган. Шуннан авылга барганда бер юнһез хуҗаның бер тәпән әсгән балын урлап килтергән дә аюга бүләк итеп биргән. Аю бұл әсіп алды пик яратып искән. Хатта шулай яратып искән, итіріп үк киткән дей. Итіріп алғас, төлкіні, теге хәйләкәр төлкіні күтәріп алып, эй мақтай башлаган. Эй мақтай дей. Хин иң яхшы дусым минең. Хиннән башка минең бер дусым да юк. Иң кадерлем хин минең дип тегене күтәреп алып, урманга алып сыгып киткән дей. Шунан унда яртқыстар, январдар, барғыд да яйылығыд, күрәгізміз, минең төлкі дусамда. Иң қадірлі дусам минең төлкі. Уны қиырхатмағыз, ул хатта миңа адырақ, туғанырақ та әлі тип. Тегілерге хүрәнлі екен. Бүті йәнліктер, бүті яртқыстар шоқ қатқандар бұл хәлге. Театрда академда эшләгән вакытта ла һәр сыгышта, собраниеларда, йыелыштарда һөйләшкәндә лә нишләп без балалар өчен репертуар тупламай куймайбыз, эшләмәйбез. Нигә балаларга бер әйбер дә эшләмәйбез дип һөйләйбез дә бер нәмә эшләмәй ел үтә, шулай йөрн яшәнек. Гомер барына үкенечле булды шул хәлдәребез безнең. Чөнки балалар безнең киләсәк тамашасыларбыз бит улар. Балалар тел белмәй, тамашасы юк. Әле бына Ошо яһәттән без Нур театрында ошо әйберде алырга булдык. Балаларыбыз өчен безнең театрга килһендәр әсәләре менән. Ошо әкиятне предлагать иттеләр, миңа тәкъдим иттеләр. Ул шигырьләр менән язылган Сайфи Кудаштың Урман әкияте. Шундагы һәр персонаж миңа якын. Мине арбап алды инде үзенең ошо ябай гына ул. Это только можно сказать одним большим лозунгом: больше пьес для детей. Хороших и разных, правильно. Сейчас дети, они
настолько другие, потому что у них они быстрее воспринимают информацию. Они уже много знают для своего возраста. У них совершенно другой язык, совершенно другие отношения. И когда они приходят в театр, если не видят отдачи от артистов напрямую, когда артист не выкладывается на спектакле для детей, а работает в полноги, то, естественно, ребенок не воспримет это искусство, не услышит те слова, которые есть. Хотя пусть они будут и на языке 19 века, или ушедшего, хорошего, доброго, старого 20-го. Потому что для детей, которые сейчас мы наблюдаем и видим, они действительно разговаривают уже на сленге. Человеческого языка у них мало осталось. Балаларны телин оңлай білген кішілер ядырғы керек, дейіш, конечно. Бұна әйттік, сленг, түгілей бұлай әйме. Қадырын балаларын күләші өбітіне екенсе біт. Біздің вақытта көк түгіл. Олар бик прагматиктар, бик шанып бармайдар. Ирония, аларда бик ярылып ята инде. Юмор, бик юморға байдар қадыр балалар. Вот, ақыллылар, әлбетте ақыллылар. Бәлки бізге қарағанда азырақ оқилардыр олар, но информациясында да бик көп. Интернет, күн-түн телевизор, құлақтарының наушниктарын қалмайдар, олар әймегел тыңлап көпіне ерейдер. Шулай болғас, шуларды аңлап, шының көп теңдәштәрді язырға тиіштір. Шундай пьеса келіп саққа, театрға, конечно, екі қолы ебішіп өтәрін. Ну, ішләттір пока yok. Автобусқа отырдық. Шуан күрләшіп театрға келдігі шай бет? Шынан? Анасын чешіндік, анасын туалетқа бардық. Анасын тігінде әзірақ болдық, анасын мұнда келдік. Анда келдік, бұнда келдік. Тағы асықтығым, хоғанығым мы? Әйе. Арынығым мы театрда? Жоқ. А языком сказки можно рассказать все. Сказка очень сложный жанр. Он вроде бы и простой, что там, чудеса на лопате для детей. А с уровнем техники, который есть у нас в театре, это очень сложно. Это очень сложно. Чтобы вдруг в вспышке пламени появилась снежная королева, чтобы неожиданно персонаж совершил полет от сцены вверх. Это, к сожалению, наши театры очень бедны машинерией. Той спецификой конкретной, которая могла бы удивить ребенка, чтобы так бывает. Оказывается, вдруг в театре вот это волшебство на его глазах произошло здесь, сейчас. И очень сложно. И театральные художники, театральные режиссеры пытаются найти те ходы, чтобы вот это чудо совершилось, чтобы ребенок поверил. Но иногда даже этого чуда не надо, когда есть хороший драматургический материал. Кто такая? Я Маша. У меня колобок укатился, и я его ищу. Ой, скоро будешь знать все, что знаю я. А вы знаете, где мой колобок? А как же, Маша, тут все обо всех все знают. Твой колобок целый невредимый, и находится он рядом с тобой. Рядом. Это Маша, всему свое время. Теперь ты моя ученица, и тебе нужно быть суровой и строгой. Вот. Если надо, я могу быть суровой и строгой. Отличный ответ. Ставлю тебе вторую пятерку. Бабушка, а вы колдовать умеете? Вот как же, Маша, и тебя научу. Началась тема того, что чудо в театре, и что тут важнее в театре? Вот эти фокусы, световые, какие-то пиротехнические, или может быть, вот то, что соль, которая заложена в драматургии. Это, с одной стороны, это зависит от зрителя, от ребенка. То есть для маленького, совсем маленького, это одно, это постарше это. Когда с маленьким ребенком разговариваешь, и вот говоришь с ним, разговариваешь, а потом говоришь:
а вот теперь зловещий лес, и лицо меняешь. И у него сразу на глазах слезы. А постарше этому уже как бы так не получится. Да. Это уже не получится. Ему нужно доказать. То есть ему как бы уже присутствует логика, когда говоришь ему, вот палочка, она волшебная. Он скажет, да ну, а вот теперь ты в течение какого-то действия докажи. Вот я ее согнул, и веревочка, это лук. Вот я ее согнул, повесил 2 ведра, это коромысло. Вот я к ней, значит, это леску и удочка получилась. То есть масса таких вещей. А в конце ему и коняшкой она становится. И вот так вот постепенно убеждаешь, что она волшебна. А в конце говоришь, а вот из этой одной волшебной палочки можно сделать 2. Ломаешь ее и даешь. Вот это вот да. Чудеса на лопате. Таким образом. Вот. Ну вот возвращаясь к фестивалю, вот здесь уже заготовлены эскизы дипломов лежат. Кто автор интереснее? Это Айрат Тереголов, замечательный график наш. Вот. Приятно даже прям. Одно другого приятно. Много. И диплом, и эмблема, все как бы приготовлено. Да. Просто я вот раньше вспоминаю, в те времена, скажем так, до суверенитета, скажем так, была такая общероссийская, всесоюзная неделя «Театр и дети». Называлась она так, действительно, неделя «Театр и дети». И в определенное время, весной, спускалось такое указание и говорились, вот в эту неделю всем театрам играли спектакли для детей. И они как бы выполняли формально часто, театры выполняли это. Вот теперь нашим Министерством культуры придумана замечательная идея назвать Колонца «Жеребенок». И я знаю, что определены вот этот диплом, он как бы за ним не просто диплом, и какие-то призы достаточно ощутимые есть, которые будут... Жеребеночек, если буквально, да? Да. Будут определяться по разным номинациям. У нас в театре выставка начинающих сценографов в этом году будет. Это тоже очень приятно, что вот молодые ребята, которые, ну, как бы им нет возможности выставиться, они вот в рамках фестиваля выставятся. Вот. И таких масса интересных мероприятий, живых, вот именно я хочу подчеркнуть, живых и наполненных содержанием, любви к детям, вот этот фестиваль будет представлен. Кызыкына проблема киіп сала біздің вообще республикала мен ойлаймын. Сол тиклем біздің хөкүмәт шул тиклем зур залдарды дейме театрлар үшін. Башкорт театрын почти бітті, қазір Нор, бізге реконструкция башланалары. Сынап та залларда халық элекке көк түгел. Білмеймін, неменен келіп сыққандыр ол. Бәлки уға тиклем ошо театрларын булмауы, бірінің януы тегілей бұлай халықны нисек тархауындырды театрдан. Бында мен режиссуры или актерларының проблемаға деп ойламайым. Бына мен практик ішлеген режиссер боларақ, ошо 10 ел ішінде түрлі театрларда спектакльдар қойырға тура келді. Ол Уфа проблемағына түгел, башқа біздің қолалар проблемағала. Шулай ук. Ауыр проблема. Сөнки мына қалаларда яшәгән балалар үзләренең ана телләрен бик һәйбәт белмәйләр. Шуннан соң менә монда бәхәс купты. Спектакльнең уңышы нәрсәдән тора? Драматургия материалыннанмы, режиссерданмы, я әллә булса декорациялар, художник эшеннәнме? Миңа калса, монда ниндидер аерым бер компоненттан гына тормый ул. Менә аның нәтиҗәсен фестиваль күрсәтер инде, драматургия материалы. Чөнки бу фестивальдә күрсәтеләчәк спектакльләр арасында төрле сәхнә әсәрләре бар бит инде. Мин моны куанып та, шатланып та көтеп торам ошо Колонцакты. Чөнки мин үземнең таныштарымды соратасакмын, мине күрмәгән әйберләр белән очрашасакмын. Шаның кемдер яңалык уйлап тапкан икән, мин аны куаныпмы, карапмы, әдрәк с белой завистью аласакмын. Шулай дип көтеп торам. Гүлнара дөрес әйтте, аралашу вообще-то хәзерге фестивальләрдә бер-беренең эшен карау, бер-береннән әдрәк фәһем алу.
һәм үзеңнең эшеңдә күрһәтү икән, әлбәттә. Үзеңнең коллективыңның, байрамга барып булган. Шуга бит һәрбер театр үзенең иң яхшы эшен фестивальгә алып килергә тырыша. Сөнки кунакка барганда матуррак киенеп бараһың бит, тегеләй булайымы, күстәнәсең матуррак булырга тиеш, шуның кебек. Ана! Үзләренә киләләр. Үзегез яшәмәгән, нисен алды күңел бер булыйларды. Хан өсөн алдыга! Хан өсөн! Ул газел түгел, халал бул. Юлбасардан да арттырып бала. Ах, Малка! Дөрес, картла! Караган уны! Уңышты егемәділер қиялар! Мен келуге! Балаларга матур дөнья күрһәтәһе килә. Вот для меня как-то я боюсь, вот детей я всегда боюсь. Именно, ну как детей, ну все мы боимся детей. Не, они предсказуемы, они предсказуемо правду говорят. Но вот я и думал, чтобы вот все-таки вот все участники нашего фестиваля, осознав ответственность, осознав высоту забот, высоту задач, стоящих перед детской аудиторией, вот отнеслись к нашему фестивалю, чтобы это было, конечно, на ура. Фестиваль булгас, ул бит инде театрдар арасында үтә торган конкурс. Һәрбер театр үзенең ошо фестивальдә эшен күрһәтәсәк, һәм шулай ук безнең фестивальдең тагы ла бер максаты бар. Без ошо көн, шул фестиваль көндәре йыелган аксалардан алып 50%-ын күчерәбез балалар клиника больницасына. Спектакльдән шундай менән инде максатны үткәрәбез. Ие максаттар ла бар. Әйе. Икенче апрель балалар өчен спектакльдәр фестивале башлана. Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында киске 6-ла фестивальдең тәүге күстәнәсе Алтын аскыз сире спектакле менән байрамды асу тантанаһы. Колынсак фестивалендә Сибай һәм Туймазы драма театрларыннан килгән 2 премьерала көйнешле яңалык булыр. Барыһыннан да бигрәк балалар өчен спектакльдәр күп мәшәкатьле, әмма иң файдалы һәм иң шатлыклы эшләрнең бере икәнен бөтәбез дә күрербез.